Ташның үзәк урамында бүген чын-чынлап яңа ел мәхитен. Жигули атларга утырып, кыш баба белән кар кызы килә. Көмеш кыңгыраулар шыңа, атлар тоягы тавышы кәефне күтәрә. Милли рухны күрсәтергә тырышканнар түбәтәй кигән татар атларында милли бизәкләр белән ясалган чаналарны да күрергә була монда. Мондый парадта әле катнашкан юк иде, беренче тапкыр. Шуңа күрә алдан ук планлаштырып, җыелып, киңәшеп, атларын ничек бизәргә, чананы бизәргә. Менә әле генә куянып килеп утыртып куйдык. Тырышып матур итеп әзерләндек. Ә менә кыш уртасында шоңгылы кимәләрне көндә күреп булмый, үзенчәлекле булсын, башкаларныкыннан аерылып торсын дип тырыштык диләр. Бәйрәмгә коллективлары белән бергә әзерләнгәннәр. Безнеке яшьләрчә, яшьләрчә булгач, кешенекеннән аерылып торырга тиеш. Яңа ел хисе әз генә булса да бар, ну монда утыргач, бу кимәгә утыргач, тагын да күтәренке булып китте. Квадроциклар, машиналар һәммәсе дә бәйрәмчә бизәлгән. Киләсе елның төп символы куян итеп тә, чыршылар утыртып та, төрле төсле утлар куеп та ясаганнар аларны. Парадта 20ләп ат һәм төрле хезмәт коллективлары катнаша. Килә торган елның милли традицияләр елы буларак искә алып, аны инде менә элеккеге булган, безнең ата-бабаларыбыздан калган йолаларны балаларга, яшьләргә күрсәтү максатыннан менә атлар парады иң беренче, җигүле атлар парады. Инде менә тройка, эш ат җиккән тройканы без бик күп дәребез инде соңгы вакытта инде олылар да күргән булмагандыр, аны бик матур кабул иттеләр. Параттан соң Шыршы янына юл тоталар. Аның утлары кабынуга ук бәйрәм башланды. Район халкы өчен әкият геройлары катнашында тамаша әзерләгәннәр. Ике көн костюм ясадык, әзерләндек. Шын күңел белән, бүтән планнар белән. Яңа ел кайфы һәм бездә дә бар. Безгә бик ошый һәм бик күңелле үтә. Балташлылар барлык тармак буенча да республика алдынгы районнарның берсе. Барлык тармак буенча игенчелек буенча, терлекчелек буенча да, мәгърифәт буенча да, мәдәният буенча да, һәм менә даже бүген күренеп тора, ничек матур итеп оештырылган менә бу яңа елны каршы алу. Хезмәттә дә, ялда да бергә Балташ халкын узган елны ничек җырлап биеп каршы алган булсалар, монсына да шундый ук күңел күтәренкелеге белән әзерләнәләр. Балташ районыннан Инзилә Хөсәйенова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.